ясый башладык. Шуңа күрә менә караган вакытта бик мотор килеп чыга. Яшь Исламияны Резида Салихова уйнаячак, Алла бирсә. Алласын инде олы яшьтәгесен үзем уйнармын деген. Миңа бирделәр әйе. Яшикле 6+. Әни дисә дә Лилия ханым, РСФСРның атказанган, Татарстанның халык артисты Исламия Мәхмүтова багышланган концертта инде әлбәттә җырлар гына да түгелдер. Анда инде аның башкарган рольләре һәм әлбәттә инде тамашачы күңеленә кирип калган спектакльләре, үзе язган спектакльләрендән дә күренешләр буладыр бит. Әйе, шулай дидем мин. Иң мөһиме, менә теге була бит ул шулай. Көтәсең дә, менә бу спектакль дә бар. Менә монысы да бар. Гомумән сезнең белән киңәшләшеп язылдымы ул сценарий? Әлбәттә, безнең белән киңәшләшеп инде, чөнки без кайбер әнинең гомумән бөтен тормышын күрсәтеп бетереп булмый сәхнәдә. Чөнки әни бу театрга үзенең 56 ел гомерен бүләк итте. Һәм бөтен мизгелендә күрсәтеп бетереп булмый. Әмма ләкин менә шушы бер 7-8 мизгелен тормышта булган мизгелләрен ансын әлбәттә күрсәтәчәкбез. Без барыбыз да беләбез. Мин мәсәлән тамашачы буларак та, хезмәттәш буларак та Исламия апаның кем икәнен, нинди икәнен, аның нинди сыйфатлары булганын беләбез. Сәхнәдән тыш, театрдан тыш, өйдә Исламия идеалы нинди иде? Ул гомумән күп кырлы шәхес. Әни ул безнең бик кунакчыл хуҗабикә, ул бик оста бәйли торган иде. Гомумән гастрольләрдә күп йөргәч, әни шәлләр бәйләргә өйрәнде. Кыш көне бәйләп йөри торган шәлләр генә түгел, гомумән паутинкалар бәйләп, шушыларны әтидән рамкалар ясатып, аңа тарттырып, шундай зур паутинкалар бәйли торган иде. Әни гомумән ул бик күп кофталар бәйләде, аннан күлмәкләр бәйләде әни. Шуңа күрә менә минем өйдә әнинең күлмәге дә бар. Аны әни башта үзе киеп бирде. Аннан соң мин театр училищесына укырга кергәч, мин дә киеп бирдем ул әни бәйләгән күлмәкне. Ул теге менә машина вязка шикелле бәйләнгән, тип-тигез. Шуннан да выставкага куя торган. Аннан соң ул бик күп крючок белән дә бәйли торган иде әни. Һәм аның менә бик ажурный аппак күлмәге бар. Менә фотоларда Алла бирсә, безнең бит инде ул әйтик видеоларда булачак һәм фотографияларда, менә шул фотографияларны куйган вакытта, менә шушы фотографияны да куйдык без, чөнки анда әни менә шушы үзе бәйләгән аппак күлмәктән басып тора торган. Менә бу пьесаларга килгәндә Исламия апа бу пьесаларны өйдә аерым бер бүлмәдә язадырмы, ничектер бикләнеп дип әйтим. Беләсезме, менә 90-нчы елларда шушындый мизгел башланды. Анда әйтик менә Туфан абыйлар күбесенчә үзенең язган әсәрләрен ул менә Камал театрына илтә торган иде. Әниләр гомумән менә яшь артистлар булган вакытта әйтик Илдар Юзеев алып килә торган булган менә пьесаларны инде. Аннан соң менә Гариф Ахуновлар алып килгәннәр. Күбесенчә менә Туфан абый Миннуллиннар. Алар алып килгән чиракта да әни әйтә укып карый торган идек тә, Туфан абый менә бу җирне үзгәртергә кирәк әзрәк дип, менә үзебезнең тәкъдимнәребезне ясый торган идек ди. Һәм шуннан да алар алып китеп, яңадан без сораганча үзгәртеп алып килә торганнар иде пьесаларны ди. Һәм менә шулай итеп, әниләр генә түгел, гомумән Тинчурин театры гына түгел, гомумән Туфан Миннуллин да именно пьеса язучы, автор буларак та менә шулай алар бергә үскәннәр. Илдар абыйлар да әйтик, менә шушы кырказлары артыннан Илдар абый язып алып килгән булганда, Илдар абый менә бу җирен булай үзгәртсәк, әйтик, аннан соң менә шушы җырда өстәсәк бик матур булыр иде дип, менә шундый киңәшләр бирә торган булганнар. Алар